якын әзерлек эшләре, бихисап мастер-класслар, хәйрия акциялары, фотосессияларда катнашулар, репетициялар һәм ниһаять Ижау каласында Татар кызы 2017 Республика матурлык бәйгесенең финалында 10 сылу үзләренең бар осталыкларын һәм сәләтләрен мәртәбәле жюри һәм тамашачылар каршында тәкъдим итте. Удмуртия башкаласында әлеге конкурс инде 6-нчы тапкыр үткәрелә. Оештыручылар сүзләренә караганда бәйге елдан-ел камилләшә, заманча алымнар ярдәмендә милли гореф-гадәтләрне саклаучы дәрәҗәле чарага әверелә. Сегодня, на мой взгляд, в Республике Удмуртия, в городе Ижевске проходит достаточно яркое мероприятие, уже известное. И называется он «Татар кызы». Мы проводим его уже в шестой год. Каждый год мы стараемся внести в конкурс что-то интересное и новое. Предстоит преодолеть несколько этапов. Точнее, некоторые из них уже пройдены. На сцене будут демонстрироваться только красивые, так скажем, номера. Это дефиле. В нынешнем году мы ввели некоторые новшества. Это кулинарный этап, когда девушки готовили национальные татарские блюда. При этом ввели трансляцию онлайн, чтобы мы проследили, что это действительно готовят они, что действительно они умеют готовить как истинная татарская девушка. Также мы изменили немного ход сценария самого шоу и заменили всем привычное эссе, когда девушки демонстрируют знание татарского языка, на более литературную форму. Они будут рассказывать стихотворения, чего достаточно для демонстрации, владеют ли они языком. Но эссе мы не исключили совсем. Они, как и раньше, как и прежде, эссе писали, рассказывали. Это проверялось нашим преподавателем по татарскому языку. Результат будет выводиться на экран просто для того, чтобы сделать конкурс более торжественным и именно концертным. Демонстрация знания татарского языка будет проходить в более литературной форме. Конкурс не зря считается республиканским. Участницы и из Уфы, и из Башкирии, из набережных Челнов, ну и, конечно же, из Удмуртии, из города Ижевска. Матурлык бәйгесендә төрле төбәкләрдән, шул исәптән Татарстаннан килеп, бүгенге көндә Ижау уку йортларында белем алучы кызлар шактый иде. Алар конкурста мактаулы исем һәм бүләкләр дип түгел, ә үзләрен күрсәтү, аралашу, камилләшү өчен катнашалар. Мин үзем Татарстаннан, Минзәлә шәһәреннән. Әлбәттә, конкурска җиңәргә дип килдем инде. Һәр кыз да җиңәргә дип килгәндер инде. Конкурста күп этаплар булды. Беренчесе изү белән калфак тиктек, аны чиктек, бисер белән, төймәләр белән. Аннары икенчесе ашарга пешерергә өйрәндек. Күп мастер-класслар булды. Макияж ясарга өйрәндек. Аннары репетициялар күп узды, биергә өйрәндек. Белмәгән элементларны мин үзем 8 ел бию ансамблендә катнашсам да, барыбер кайбер элементларны белеп бетермәдем, шуңа монда килгәчен белеп бетердем. Конкурска Руша әйтмәшләй спонтанно электем. Якын дустым ул Иман оешмасында тора, ул әйтте, әйдә катнашып кара, бәлки син җиңәрсең диде, мин шулай итеп катнашырга булдым. Тумышым белән Башкортстаннан, әле Ижау шәһәрендә 1 елдан артык кына яшим. Һәм минем монда дусларым да бик аз. Нәкъ менә шул максат белән мин конкурска килдем. Яңа дуслар табарга, татар яшьләре белән аралашыр өчен килдем. Һәм инде мин конкурска шундый максат белән генә килсәм дә, мин үзем көткәннән бик күпкә артыграк тәэсирләр алдым бу конкурстан. Һәм инде мин җиңәр өчен дип килмәдем, дуслар табар өчен дип килдем. Һәм Ижау шәһәренең яшьләре арасында булып, алар белән аралашып яшәр өчен
ГОНК ТВ тарафынан оештырылган очрашуда без Мингол Гагалиев белән җырларга өйрәндек. Минем моңарчы җырлаганым бар иде, әмма профессиональ рәвештә җырлаган җырчылар белән, устазлар белән минем шөгыльләнгәнем юк иде. Һәм бу минем өчен бик зур дәрес булды. Бик шатмын бу очрашу өчен. Мактаулы кунаклар, танылган артистлар бәйгенең дәрәҗәсен тагын да арттырды. Шулай ук зал тутырып килгән тамашачылар да кызларга бик зур күләмдә дәрт биреп торды. Махсус чакырылган кунаклар арасында Pixel Sound Production продюсерлык үзәге җырчылары да республика күләм бәйгенең төп музыкаль бизәге булдылар. Удмуртия башкаласы белән Удмуртия республикасы белән без һәрвакытта гел элемтә торабыз. Инде кичкенәдән күп кенә төрле шундай мероприятияларда, анда сабан туймы или башка төрле шундай мероприятияларда гел катнашып килдем. Шул чакыра торганнар, менә әлеге шушы татар кызы фестиваленә да мине чакырдылар. Һәм анда килеп үземнең җырымны бүләк итәчәкмен. Әлеге конкурслар булып тору бик әйбәт, чөнки бу безнең татар кызлары битендә эмас, татар кызы конкурсы фестивале битендә. Монда әлеге безнең үзебезнең шушы татар халкына хас традицияларын да саклап килү кагыла битендә. Һәм менә гомумән барлык татар кызларының мөмкинлекләре әлеге шушы конкурста бәяләнә. Сегодня я выступаю на республиканском конкурсе «Татар-Кызы» в городе Ижевск. И сегодня мы приехали сюда с командой Pixel Sound Production во главе с продюсером Айдаром Шаймардановым. На конкурсе такого масштаба мы сегодня впервые. Мне очень нравится атмосфера, которая царит на этом конкурсе. Татарский колорит. Все здесь пропитано духом татарского народа. И мне очень приятно выступать сегодня здесь на таком масштабном конкурсе, как Татар-Кызы. Кирәк. ГОНК ТВ спорт һәм музыка каналы Татар кызы 2017 6-нчы республика конкурсының төп иганәчесе. Каналның җитәкчесе продюсер Айдар Рәфәт улы Шаймарданов матди яктан гына түгел, шулай конкурска әзерләнгән вакытта төрле мастер-класслар, артистлар катнашында иҗади очрашулар оештырып, бәйгенең программасын тагын да баетты. Бүген Ижау каласында узучы Татар кызы 2017 республика күләм матурлык бәйгесенең төп иганәчесе булып ГОНК ТВ спорт һәм музыка каналы генераль директоры, Pixel Sound Production продюсерлык үзәге җитәкчесе продюсер Айдар Рәфәт улы Шаймарданов тора. Айдар Рәфәтович, әлеге бәйге турында тулайым нинди фикерләрегез бар һәм бәйгенең конкурсантларын, әлеге кызларны ничегрәк итеп аларның осталыкларын бәйләрсез? Әлбәттә, Удмуртия республикасында шундай зурлап татар кызы бәйгеләре оештыра алалар икән. Безнең милләтебез димәк әле яши, ул башка милләтләр белән дус яши, һәм инде аларга да эшләргә мөмкинлекләр бирәләр. Рәхмәт әйтеп китәсе килә безнең Соловьевка, Удмуртия республикасының президентына шундай киң чараларны үзе тәкъдим итеп тә, хәтта алай гына түгел, кай вакытта ярдәм итеп тә оештырырга булыша. Ул инде милли чараларына гомумән игътибарын бирә торган кеше икән. Элегрәк аның белән тирәнтен алай аралашкан да юк иде. Менә хәзер инде шундый фикергә килдек. Конкурсантларга килгәндә, әлбәттә инде алар төрле төбәкләрдән җыелганнар. Хәтта ки Татарстан Республикасы, Башкортстан, Ижауның үзеннән дә бик күп кенә катнашучылар бар. Милләтне, телне, аның гырыф-гадәтләрен беләләр икән. Димәк, бу инде менә дигән чара һәм менә дигән конкурс.
Бүгін шулай ук әлеге бәйгедә Pixel Sound Production продюсерлык үзәгенең артисты Иван Громов та чыгыш ясый һәм гомумән Гонг ТВ каналы тарафыннан да әлеге бәйгеләрне шулай куәтләп, һәрвакыт ярдәм итеп торуыгыз эшегезнең юнәлеше булып торамы? Әлбәттә, безнең каналыбыз Гонг ТВ һәм Pixel Sound Production, Pixel Films Production компаниясының җитәкчелеге гомумән нинди генә чара булмасын, рус халкыныкымы, татар халкыныкымы, удмуртмы, нинди генә юнәлешләр булмасын, һәрвакытта да ярдәм итеп торачак. Әлбәттә, инде финанс мөмкинлекләреннән дә тора, гел спонсор гына булып та йөреп булмас, иганәче булып кына. Но шулай да милләткә файда килә дигәннәрендә без инде ярдәм итәргә тырышачакбыз үз мөмкинлегебездән чыгып. Элегрәк Урмай моңы, татар егете кебек конкурсларда да үзебезнең өлешләребезне керткән булды. Шуңа күрә татар кызында инде әлбәттә берничә тапкыр катнашабыз. Менә карап китербез инде оештыру үзенчәлекләрен ничегрәк, чөнки алга таба бәлки күбрәк тә чыгымнар белән аларга ярдәм итәргә тырышырбыз. Бүген инде нәтиҗәсен карарбыз. Сез хөрмәтле якташлар, беләсеңез алар өчен сез жол хакында кешедән Эләңгенә кысамны күрдем. Без бу мероприятиеларны инде эләңгенә спонсорлык ягыннан юнәлешләрдә ярдәм итәргә тырышабыз. Быел унлап спонсорлык хезмәт күрсәтергә кирәк. Әлбәттә инде бер вакытта җимешләргә, ләкин якташларны инде ярдәмсез калдыру бу матур булмас сез алып. Компаниясында әйткәндә, безнең баш режиссерыбыз компаниянең сезнең барысында атырга төшеп йөрде. Шуңа күрә Гонг ТВ каналында да карый аласыз. Без инде бүләкне тапшырабыз. Әлбәттә, кем җиңә, шуңа ул бездән 5 мең сертификат. Үзләренә кирәкле видео хезмәтләрне күрсәтә аларга кешенең эшендә. Сезнең барыгызда шушы зур бәйрәмдә котлыйбыз. Әлбәттә, шушы Удмуртия дәүләтендә, республикасында яшәп, татар халкын яратып, аны зур ярдәм белән шушындый татар кызларын булдырып, сезнең алга тәкъдим иткән иман яшьләребезгә генә бик зур рәхмәтебезне белдерәбез. Аларга да алкышлап алыйлар. Күп санлы репетицияларда әзерләнгән чыгышларны кызлар бер-бер артлы сәхнәдә тәкъдим итте. Театральләштерелгән номерлар, җырлар һәм төрле юнәлештәге биюләрне сокланусыз һәм алкышларсыз карап та булмады. Конкурста катнашу өчен төп шарт ана телен яхшы белү. Жюри кызларның татар телен һәм мәдәниятен белү дәрәҗәсен, иҗади номер, шулай ук милли ризык әзерләүдәге осталыкларын һәм кул эшләрен бәяләде. Жюри рәисе булып быел Кәрим Тинчурин театр артисты, теле һәм радио алып баручысы Рөстәм Гайзуллин чакырылган иде. Ижауга килү хакында беренче тапкыр түгел, театр белән, гастрольләр белән килгән бар иде моңарчы. Әлеге тәкъдимне башта жюри рәисе турында сүз бармады. Гомумән әлеге конкурска чакырдылар кунак иттереп, мин бердә каршы килмәдем. Һәм жюри рәисе буласың дигәч тә инде ансы бигрәк тә башта уйланып калдым, чөнки бу бик зур җаваплылык.
Тик шулай да инде мондагы оештыручылар белән аралашканнан соң уртак фикергә килдек һәм каршы килерлек мөмкинлек юк иде монда. Әлбәттә, монда минем карарымны яисә минем сүземне үтә дигән сүз түгел, ул председатель атамагына, ул бар дип сүз генә. Монда барыбызда һәр жюри әгъзасы үз өлешен кертте. Шуңа күрә, если что, минем әкиәсе түгел. Әгәр дә әлеге чарада конкурста катнаша торган кызлар үзләрен татар кызы буларак җиңергә әзер икәннәр, шушы конкурска килгәннәр икән, монда әлбәттә төрле яклы нәкъ татар кызына, татар милләтенә туры килә торган критерийлар һәммәсе дә бу инде аш-суда осталык, татар кызы аш-су пешерергә тиеш. Аны барлык кызларда тиеш инде әлбәттә. Бу кул осталыгы, кул эшләнмәләре һәм гомумән татар телен ни дәрәҗәдә камил белүе һәм сәхнәдә, бу әгәр дә бу сәхнәдә үткәрелә икән, сәхнәдә үзен тотышы, сәхнәдә ул бит сәхнә каушата торган әйбер каушаудан ситуацияләр чыга аламы, юкмы, шунысын барысында без тикшерәбез. Olsam da bir ozanımdan Irak'ta Amsterdam Boltaş Yeki New York'ta İyi başlar digeç Tütreme kumen Anlatırgan olardan Bir de mümkün tügel Anlatma dostabı Beremeşler Uçmuş mankelebe Takmaşlar Olar karanlıkta Benim isimde Sinde olanlar Һәрбер катнашучы кызга да нәфис, зыялы, татлы кыз кебек махсус номинацияләрдә җиңү бирелде. Ләкин төп титулны бары бер генә гүзәл алырга тиеш. Әлеге исемне атаган мизгелдә залдагы тамашачыларның да, сәхнәдәге кызларның да хисләре иң югары ноктага җиткән иде. Татар кызы 2017 титулына ия булган өчен Шаллы кызы Назлыгөл Насырова Удмуртияның иң гүзәл һәм уңган татар кызы исеменә лаек булды. Аңа төп иганәчеләрдән чәчке жилет, видеога төшерү хезмәтенә 15 меңлек сертификат, кулдан эшләнгән таҗ һәм тагын бик күп бүләкләр тапшырылды. Кызлар, сезне чын күңелемнән шушы бәйрәм белән котлыйм. Сез минем өчен чын дуслар булып калырсыз дип уйлыйм. Бу конкурста сезнең белән танышканга мин бик зур. Бик нык шат. Бу конкурсны оештыручыларга сезгә рәхмәт. Чын күңелдән, чөнки шушы конкурста катнашуым белән мин бик горурланам. И хочу сказать большое спасибо моим друзьям, близким, которые пришли. Мои друзья, которые не понимают татарского языка. Я очень горжусь, что они очень старались. Зур рәхмәтемне әтием сезгә әйтәсем килә. Апам, мине шушындый татар гаиләдә үстергәнегез өчен бик зур рәхмәт. Мин сезне нык яратам. Алда Назлыгөлне татар кызы бөтен Россия матурлык һәм талантлар бәйгесе көтә. Әлеге конкурста да ул баглаган өметләрне аклап, сынатмас дип ышанып калабыз. Гөлшат Мингазизова, Арина Свасиков, Гонг ТВ спорт һәм музыка каналы өчен.